Түзетіп бере алар Бүтіннесін бізге телефонны үдікне Сәғәті бізді де Білмәгеннәр юқ шу Беләләр барысын Кімнәрсің ул фиксилер Әйдәлі сір болсын Кімнәрсің ул фиксилер Әйдәлі сір болсын Кімнәрсің ул фиксилер Әйдәлі сір болсын Электр шәйнеге. Дүрт Яры, Дим Димыч, тағын бір Әйдә, тағын Биш Шутланмый Иекке қадар керек Жетті. Бүтін бұлдыр алмайым. Жібіген Өзің сен нолик жібіген. Тамағым ашты менім. Шуңа куәт кемеді. Сен аш қазаны қылы Сіз кішілер Бізден фиксилерден Шуның білен айырыласыз да Кай біреулер фиксилерні кішілерден қалған қалдық пыстық білән туқлана, яки суытқыштан ризық ұрлы деп ойлай. Бұ ғайбәт. Түгелірек айтсақ, ялған бұ. Фиксилерге кіші ризығы бүтінләй керекми. Олар яшәу күшін қоян алалар деп сұрарсыз. Аның асылы бик гади. Аларның бүтін тұрмышы жайланмалар белән бәйле. Фиксилер ул жайланмаларда яшәүдән тыш аларны төзәтеп, гомерләрен озайта. Жайланмалар үз сиратында куәтләрен фиксилер белән уртаклаша. Менә шулай. Фиксилер жайланмаларга булыша, жайланмалар фиксилерге ярдәм итә. Фәнни телдә бу симбиоз дип атала. Бернинди ипи-алчыгыда калдык пыстыкта юк. Без бит тараканнар түгел, без фиксилер. Нишегенде шундай зур булып та үзеңә ашарга әзерли алмыйсың. Әзерли алам, ләкин плитаны кабыздырга рөхсәт итмиләр. Плитасыз булмыймы? Чынлап та, солы ярмасы бар бит. Менә, Ботка яратасыңмы? әйттең сүз. Ләкин әниләр әйтә, ул куәтне арттыра ди. Шәп, ничек пешерәләр соң аны? Өстенә кайнар су гына саласы. Ә миңа чәйнек кабызырга ярый. Тукта, суны тикшер. Су булмаса, чәйнек янып чыгарга мөмкин. Суы бар. Кабыз алайса. Кызык. Кайчан сүнәргә кирәген чәйнек ничек белә икән? Чәйнек астында яшерелгән электр җылыткычы бар. Кабызгач, ул әкренләп суны кайната башлый. Кайнаган судан чыга башлаган пар махсус металл тәлинкәне җылыта. Нәтиҗәдә ул тәлинкә бөгелә дә сүндергечкә баса. Димәк, чәйнек су кайнап чыгуны сизгәч кенә сүнә. Хәзер аңлашылды. Нәрсәгә тәлинкә? Без симка белән ашамыйбыз. Сезгә түгел ул. Әти белән әнигә. Монда сип. Юк, башта монда. Мин әйтәм, монда. Мин әйтәм, башта миңа. Ой, Нолик, син кайда? Хәзер мин аны табам. Симка! Монда иде ул. Нолик! Ул монда. Симка! Монда. Нолик! Монда. Ай! Ой, а синең ботинкаң кайда? Ул боткада адашкан. Әтиянең кайтты ахрысы. Йөгердек. Эй, а ботинкаң? Булсын, минем бүтәннәре бар. Дим Димыч, сәлам. Без кайтып җиттек. Хәзер сине ашатабыз. Мин ул хәзер сезне ашатам. Чәйнек инде кайнады. Кулыгызны юыгыз. Дим Димыч, миннән башка чәйнеккә кагылма. Кайнар суга пешәрсең.
Алайса, бүген безнең кичке ашка сылы боткасы. Бүтән нәрсә юкмы? Нигә бүтән? Үзегез әйттегез бит. Ботка файдалы. Ул көчне арттыра. Әйе, әйттек. Хәзер ул сүзләр өчен җавап бирергә туры килә. Тәмлеме? Бик тә. Ой, нәрсә бу? Ботинка табылды. Нәрсә? Юк, берни дә түгел. Ашагыз, ашаудан бүленмәгез. Ашаганда ләммим, ишетмим, сөйләшмим. Ботканы кем ашап бетерми, шул конфетсыз кала. Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәр соң ул фиксиләр? Әйдәле сер